Хөрмәтле тамашачылар, кеше үзе ишеткән һәр нәрсәгә ышанып, моны тегендә-монда сөйләп йөреп, башкалар турында начар уйлар уятса, бик зур гөнаһка керер. Яла ягылган һәм шик астында калган бичара кешеләр, гайбәт чыгаручыларга каршы һөҗүм ясау урынына, бөтенесен дә бик яхшы күрүче, белеп торучы, рәхмәте чиксез затка сыенырга, бары тик аннан ярдәм сорарга тиеш. Чөнки ул үзеннән өмет итеп кулларын күтәреп сораучыны буш итмәс. Хәзерге вакыйга моның ап-ачык дәлиле. А төркеме, игътибар! Марсның Җирдән ераклыгы Җир белән Кояш арасына караганда 52 процентка артыграк. Марсның бер елында ничә тәүлек? Вакыт башланды. Җавап бирәм. 684. Дөрес. Дөрес. Булдырасыз, егетләр. Хәзер Б төркеме, игътибар. Ирекле төшүче әйбер хәрәкәтенең соңгы секундында барлык юлының яртысын узса, ул нинди биеклектән һәм ничә секундта төшкән булыр? Вакыт башланды. Җавап бирәм, 57 метр 3,4 секунд. Дөрес! Дөрес. Менә хәзер соңгы сорауга җиттек. Ай, Нәсимә, бик дулкынланам. Соңгы сораулар дин вә әхлак белеменнән. Тынычлан, әни. Аллага шөкер, Кәрам дин вә әхлак белемен барысыннан да әйбәтрәк белә. Аллаһ Тәгалә Галәмдә буласы һәр нәрсәнең урынын һәм вакытын алдан ук белеп билгеләгән. Без моны ничек дип атыйбыз? Вакыт башланды. Җавап бирәм. Тәкъдир. Дөрес. Б төркеме хәзер сезгә сорау. Пәйгамбәрләрнең пәйгамбәр икәнлекләрен исбатлар өчен Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән чираттан тыш хәлләр ничек дип атала? Җавап бирәм. Могҗиза дип атала. Дөрес! Әйе. Хәзер ничә балл җыйганнарын игълан итәм. А төркеме 90 балл, Б төркеме 100 балл! Күргәнегезчә, Б төркеме бер җавап өстенлек белән А төркемен 10 балл белән уздырып, бәйгебезнең җиңүчесе булды. Афәрин! Дөресен әйткәндә, шулай булыр дип уйлаган идем. Сөбханалла, Кәрам бер дә тоткарланмады. Бүгенге ыгы-зыгылар беткәч, минем яңа кереп чыгырсыз, ярыймы, Нәсимә ханым? Кәрәмнең киләчәге турында сезнең белән сөйләшергә телим. Кереп чыгармын, мөдир әфәнде. Рөхсәт булса, мин китим инде. Әлбәттә, үзегезгә карагыз. Котлыйм сезне, Зәкия ханым. Рәхмәт. Котлыйм, Нәсимә. Рәхмәт. Улыгыз белән күпме горурлансагыз да әз булыр. Рәхмәт, Назыйф әфәнде. Без бит синең белән балачак дуслар, Нәсимә. Әфәнде сүзен өстәмәсәң дә булмыймы? Ләкин олыгайдык хәзер, шулай бит. Рөхсәт итсәгез иде, Назыйф әфәнде. Кәрәмгә туңдырма вәгъдә иткән идем. Үзегезгә карагыз, Нәсимә ханым. Әйдә, әни. Әйдә, Кәрәм. Мине бер туңдырма белән генә юатырга уйламыйсыңдыр бит, әни? Синең өчен ни теләгәннәремне һай белсәң иде. Бөтен дөньяны бүләк итәр идем мин сиңа. Нинди акча тагы? Корыттың мине. Ярар, ярар. Нишлим инде җимешем? Чыгымнар күп. Яңа гына бирдем ич, шул хәтле акчаны кая тотасың, ә? Аңламыйм. Җиткезеп булмый, нишлим соң? Син дә һаман бер сүзен сөйләп торма инде. Тәүбә, тәүбә. Сак тот акчаны. Исәнме, Нәсимә ханым. Нәрсә булды? Эшкә бармагансыз бүген? Кәрәм лицейара белем бәйгесендә катнашкан иде. Эштән сорап киткән идем бүген. А, Җиңдек, Айгөл апа. Әйе шул. Шулаймыни? Бүләгең туңдырма ахры. Белем тамак туйдырмый бу заманда, җанашым. Ильяс ничек? Хәл әйбәтме? Син белмисеңмени, Ильяс укуны ташлады бит. Дәрте сүнгәч яңадан тотыныр дигән идем мин. Күндерсәгез иде ичмасам. Вакыт әрәм итмичә тормыш куа башлау әйбәтрәк. Әйттем ич, белем тамак туйдырмый дип. Ярар, тәмле булсын ашыгыз. Әйдә, җимешем. Иртәгә расписка буенча кереп чыгармын, Шәрәф әфәнде. Ярар, ярар. Айгөл апаны күргәч исемә төште. Нәрсә ул? Бәйге башланыр алдыннан Ильяс шалтыраткан иде. Шуннан? Мин аңа соңрак шалтыратырмын дигән идем. Минем телефонда акчам беткән, синекеннән шалтыратып алыйм әле, әни. Ул малай белән аралашуыңны теләмим, Кәрәм. Нишләп шалтырата ул сиңа? Белмисеңмени, әни? Без бит аның белән якын дуслар булырга сүз куештык. Без ахирәтләр. Алло? Кайда йөрисең син, Кәрәм? Зур тамашаны күрми калдың. Соңыннан сөйләрмен. Ә хәзер мин сөйләшә алмыйм. Гаҗәеп бер операциянең нәкъ уртасындабыз. Ярар, соңрак шалтыратырмын. Әйдә. Түләү срогын 48 ай итеп куя. Аның белән ничек көрәшәсең? Җитмәсә бит 3 тиенгә сата. Бу гадел көндәшлек түгел. Дөрес әйтәсең, шартлар көннән-көн авырая. Мин Ильяс Вәли, Мәхмүт абыйга дигән акчаны алырга килдем. Нинди акча? Белмәмешкә салышма. Мәхмүт башка кешене тапмаганмыни, синең ише маңканы Син җибәргән. кемгә маңка дисең, ә? Бу исеңә төшерер ахры. Менә бит. Бик тиз исеңә төшердең. Булды. Паркта сөйләшкәндә истән чыккан. Чыннан да, миңа кайчан мотоцикл алабыз, әни? Акчаны көчкә җиткерәбез, улым. Аннары нәрсәгә ул мотоцикл сиңа? Нәрсәгә дисеңме? Ильяс машина белән йөри, әни. Аннары аның әнисе бер дә аңа кысылмый. Нәрсә сорый, шуны ала. Ә син мине һаман балага саныйсың. Әтием исән булса алыр иде. Әниең һаман әтиеңнең. Әни. Кызым, мин өч ел инде әтиеңнең бурычларын түлим дип ник әйтмисең? Әни, андый сүзне балага әйтәләрмени? Нигә әйтмәсеннәр? Ни өчен мондый хәлдә калганыбызны белергә тиеш ул. Бу балага авторитет кирәк. Кызыкаем, күзеңне ач бераз. Яшь, матур бит әле син. Чырайсыз ябалак кебек һаман йокымсырап йөрисең. Әрәм буласың бит. Әни, 100 тапкыр әйттем ич. Инде бу мәсьәләдә мине көчләүдән тукта. Без үзебез дә барын җиткерәбез. Эшем эш, ашым аш шөкер. Беркемгә дә мохтаҗ түгелбез. Нәсимә ханым, авыру кеше реанимациядән чыга. 403-кә күчерикме? Күчерегез, Гөлнур, хәзер мин дә киләм. Котлыйм, Нәсимә, улың җиңү яулаган. Сез дә ишеттегезме? Рәхмәт, табиб әфәнде. Хушыгыз. Син йөртәсеңмени? Нәрсә булган ди? Яшең җитми бит, праваң юк, ә тотсалар? Берни булмас бу вакытта. Тәрәзәне дә күтәргәч, гаишниклар күрми. Ярар, утыр әйдә. Әйдә инде. Я, хәлләр ничек, дускай? Хаман шул эш пошыргыч мәктәптә таптанасыңмы? Синсез бер кызыгы да юк. Син дә ташла алайса. Ташла да әниең хәсрәтләнеп үлсен дисеңме? Аннары мин укуны ташламаска әтиемә сүз бирдем. Укы алайса. Минем чыгымнарым күп булырга мөмкин анысы. Әмма синең сүзләреңдә кабул итерлек түгел. Әле йомшаграк әйтәм. Җитәр инде. Җелегеңне суырдың минем. Ә, Нәсимә ханым, хуш килдегез, рәхим итегез. Рәхмәт, э, утырып тормыйм. Акчаны китергән идем. Әйдәгез чәй эчик. Юк, чыннан да вакытым юк. Рәхмәт яусын, бүтән вакытта Алла бирсә. Сау булыгыз. Хушыгыз, Айгөл ханым. Сау булыгыз, хушыгыз. Бу ни бу? Алдына кызыл келәм генә җәймәдең. Уф, Аллам. Чын йөрәктән хөрмәт итәм мин аны. Нишләтим соң? Ир үлгәненә инде 3 ел. Әз генә хезмәт хакы белән һаман аның бурычларын түләп бара. Мондый хатынны каян эзләп табасың? Тел төбеңдә нәрсә синең тагын? Туп-туры әйт. Туп-туры әйтәм. Барысы да ачык. Син ул хатынның тырнагына да тормыйсың. Болай сөйләнсәң, мәңге йөземне күрмәссең. Андый бәхет тәтермени? Димәк, шулай. Сиңа калган ди. Алмашка кеше юк дип уйлыйсыңмы? Бер карашыма йөгереп киләләр. Китәм мин, Шәрәф. Чукынып кит. Назиф кеше аркылы матур гына хәбәр салган. Нәсимә ханым риза булса, сорарга киләм дигән. Бер дә кайгырмасын, Кәрәмгә үз әтиседәй булыр өчен кулыннан килгәнен эшләрмен дигән бит кызым. Кәрәмнең әтисе бар, әни. Икенче әти дә, үги әти дә кирәкми аңа. Үлгән кешегә тагы күпме тугрылык күрсәтмәкче буласың, кызым? Җитмәсә сиңа дөнья хәтле бурыч калдырган кешегә. Өч ел шул бурычларны түли-түли миңгерәеп беттең бит инде. Ирем хөрмәт белән искә алынырга лаек, әни. Намус белән эшләргә тырышты. Нишлисең, бөлгенлеккә төште. Мондый хәлгә һәркем тарырга мөмкин. Бурыч ул, намус. Ә минем бурычым иремнең намусын саклау түгелмени? Ул үлде дип барын да онытыргамы? Теге көнне мәктәпкә барган идем. Мөдир әфәнде Кәрәмнең чит илдә укуы өчен Назиф әфәнденең стипендия бирергә теләвен әйтте. Ярый әле баш тартканмын. Баш тарттыңмы? Нишләргә идем, әни? Тол ирнең тол хатын баласына стипендия бирүен халык ничек кабул итәр дисең? Кара әле. Син теге тәкъдимем хакында ныклап уйла. Җәйге каникул да килеп җитә. Ичмасам кулыңда акча булыр. Ярар, Ильяс, чыннан да уйлармын. Әйдә, дускай. Исәнме, дәү әни, исәнме, әни? Нишләвең бу синең, Кәрәм? Мин сиңа бу егет белән аралашмаска димәдемме, балам? Әни, ул бит минем дустым дип әйттем бит. Нигә сөйләшмәскә? Машина белән бераз йөреп кайттык. Шуңа котым алына да инде. Шушы яшьтәге балага ничек машина тапшыралар? Замана үзгәрде, әни. Димәк, башка әниләр синең кебек уйламый. Әтием булса аңлар иде мине. Болай һәрвакыт бала-чага урынына әрләмәс иде. Хы, син болай да миңа гел яхшылык теләмисең бит. Әстәгъфирулла, ул нинди сүз тагын, Кәрәм? Бүген мәктәптә нәрсә белдем, беләсеңме, әни? Аягыма килгән бәхетне тибеп очыргансың икән. Мөдиребезнең бу хәлгә исе киткән. Синең әниеңне күндерәчәгеңә ышанам, диде. Белми бит бичара мөдир. Нәрсәне белми, балам? Мин сине укыта алмыйммыни? Син мине нинди акчага чит илдә укытачаксың? Монда университетлар беткәнмени, улым? Син боларны аңламыйсың, аңламыйсың, әни. Нәсимә, күрмисеңмени, баланың киләчәген каралтасың. Әтием исән булса, синең кебек эшләмәс иде. Син, син Исәнме, Назиф. Исәнмесез, Айгөл ханым. Хәерле Шушы көннәр. тирәдә йөри идем. Карасам, аякларым мине монда алып килгән. Ә, Савыгасы хаста табибның аягына бара диләрме? Ай, бутадым бугай. Ярар инде. Синең белән киңәшләшәсе иде, Назиф. Сөйләшергә тынычрак урынга барып булмасмы икән икәүдән икәү? Ата-аналар комитеты турындамы? Ильяс буенчамы? Юк, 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 юк. Минем турыда. Ә, бәлкем, өлешчә синең турыдадыр да. Әлбәттә. Әгәр ярдәм итә алам икән. Син ярдәм итмәсәң, кем генә ярдәм итәр икән? Әйдәгез. Моңарчы бер үзем булдыра алырмын дип уйлый идем. Барып чыкмый инде. Дөресен әйткәндә, ирем мәрхүмнән соң үземә тиң кеше сайлау авыр. Сораучылар булды ансы. Ләкин тегесе монысы дигәндәй. Аңлыйм, Айгөл ханым. Гаилә кору билгеле бер вакыттан соң бер дә җиңел эш түгел. Аннары уйлап куйдым. Хикмәт аларның мине ошатуында түгел, минем кемне ошатуымда. Кемне ошатуымда, кемгә хайранлык белән каравымда, үзем үземне кемгә лаек күрүемдә. Адәм баласы кайчагында күз алдындагысын күрми икән. Әйе. Минемчә, балама әти миңа ир булырлык кеше, Назиф, ул син. Ничә елдан бирле читтән генә сине хөрмәт итеп йөрим. Тыйнаклыгың, әдәплелегең мине сокландыра. Шуңа мин үзем сиңа тәкъдим ясарга булдым. Минем хакта матур сүзләр әйткәнегез өчен рәхмәт, Айгөл ханым. Э, ләкин өйләнәм дип тәкъдим ясаган кешем бар минем. Нәсимә ханыма бу теләгемне җиткердем. Җавабын көтәм. Аннары Шәрәп әфәнде белән дә ярәшкәнсез дип уйлый идем. Юк, без дуслар гына. Хм, гафу итегез. Каһәр суккыры Нәсимә. Бөтен җирдә алдыма чыгасың. Бар эшемә аяк чаласың. Кәрәм, сине кыерсытырга теләмәгән идем. Аңла, зинһар, мин барыбыз өчен дә яхшы булсын дип тырышам. Ләкин синең ул яхшы дигәнең нигәдер гел мине кимсетә. Мин һәрвакыт кушканнарын үтим, бишлегә генә укыйм, бәйгеләрдә җиңәм, стипендия отам. Ә синең яктан бер нәрсә дә юк. Ильяс укуны ташласа да, әнисенә әйтмичә теләгәнен эшли. Дөрес булган әйбер һәрвакыт җиңел һәм матур булмаска да мөмкин. Ләкин иң мөһиме, авыр һәм катлаулы булса да, дөреслек сагында булырга кирәк. Син боларны аңлый алырлык яшьтәсең дип уйлыйм. Әтиең дә шуны әйтер иде. Әтием белән сөйләшә алсам иде, ни уйлаганын белсәм иде. Әстәгъфирулла. Ул бу булмагандыр бит. Кем ул? Мин бу, мин. Ишекне ач, Нәсимә ханым, ач. Сөйлисе нәрсәләрем бар сиңа. Төн уртасында Айгөл ханым хәерлегә генә булса? Ни кызганыч, бик хәерлегә түгел шул. Рәхим итегез, узыгыз, узыгыз. Берәр нәрсә булдымы әллә? Әллә Ильяс? Юк. Юк инде, юк. Ильясның хәле бик шәп. Мин генә начар хәлдә. Гомер буе җанымны ашый торган куркыныч серемне фаш итәргә килдем сиңа. Ай, әйтмәсәм, акылымнан шашам хәзер. Әни, сез теге якка чыгыгыз Юк, юк, әйдә. юк, кирәкми. Алар да ишетсеннәр, алар да белсеннәр. Кәрәм әтисенең, Зәкия ханым да киявенең нинди кабахәт икәнен белсен. Нәрсә сөйлисең син, Айгөл? Шаштыңмы әллә? Синең әле һаман да бурычларын түләргә тырышкан мәрхүм ирең Минем сөяркәм иде. Ни кызганыч, шулай гаеплемен. Беләм. Ләкин мине юлдан яздыру өчен ниләр генә кыланмады. Ни өчен болай эшлисеңдер аңламыйм. Ләкин минем боларга ышануымны көтмә. Мондый хәлнең булуы һич мөмкин түгел. Шулаймыни? Мә, кара алайса. Үз күзләрең белән күр. Мин бу вөҗдан газабы белән башка яши алмас идем. Әйтмәсәм, буылып үләм хәзер. Әйткән идем мин сиңа, ул моңа лаек түгел дип. Кызым! Нәсимә! Кәрәм, ашарга әзер. Ашамыйм дидем бит. Кәрәм, Алла хакына болай итмә, зинһар өчен. Ничә көн инде тамагыңнан ризык үтми, өйгә төн уртасында гына кайтасың. Болай эшләмәс өчен берәр сәбәп бармы, әни? Тормышта мин ышанган бар нәрсә челпәрәмә Алай килде. димә, улым. Мең тапкыр әйттем. Әтиеңнең андый нәрсәне эшләве мөмкин түгел. Үз күзләрем белән күргәнгә ышанмыйсың, әни. Җитмәсә шулай кыланган кешенең бурычларын түлисең икән. Әтиең үлде, Кәрәм. Кабердән чыгып үзен яклый алмый. Безнең бурычыбыз аның хатирәсен горур гына барларга. Син бары тик үз горурлыгың турында уйлыйсың. Мин чыгам, әни. Синең мәгънәсез сүзләреңнән туйдым. Әни, Кәрәм кайтмадымы әле? Кайтмады, кызым. Телефонын да сүндергән. Кайда икән бу бала? Каян белим, кызым, тәрәз төбендә утырам, билләхи. Ярар, әни. Берәр хәбәр булса, шундук шалтырат. Ярар, кызым. Нәрсә булды, апа? Берәр кайгың бармы? Кәрәм һаман кайтмаган. Сәгать төнге өч, бер дә болай эшләгәне юк иде. Син минем урыныма да караштырчы. Мин өйгә кайтып китим әле, ярыймы? Әлбәттә, ярый. Бар, тиз генә киенеп Ярар. өеңә кайт. Борчылма син, Кәрәм акыллы бала. Берни булмас, иншалла. Юатуыңа рәхмәт. Син чыннан да тулысынча хаклы булып чыктың. Ни укуның, ни эшләүнең мәгънәсе юк икән. Чыннан да, кем өчен, ни өчен укырга? Мин синең башлы егет икәнеңне, иртәме соңмы барыбер дөрес юлны сайлаячагыңны белә идем. Кинәт кенә бик нык үзгәрдең, ни булды соң, аңламадым. Ышанган кешем минем өчен үрнәк зат, әтием. Чынлыкта бер дә мин уйлаганча булып чыкмады. Сөяркәсе булган икән. Э, чынлапмы? Ә кем икән? Ташла инде, кем булса да. Ә ничек белдең? Ансын төпченмә. Бу темага сөйләшергә теләмим. Әйдә, машинаңны кабыз да еракларга китик. Бер дә кәефем юк. Телефонын һаман кабызмаган. Нишлик икән? Полициягә әйтик мәллә? Юк, тагын әзрәк көтик әни. Бәлкем үзе шалтыратыр. Илаһым, баламны хәвеф-хәтәрдән сакла, зинһар. Ялгыш юлга басарга ирек бирмә. Синең барысына да көчең җитә, Раббым. Әз генә көтегез, хәбәр иттем, хәзер төшә. Әйдә, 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 сак булыгыз, Әйдә, әйдәгез. әйдә, тиз булыгыз. Сак булыгыз. Әкрен генә әйдәгез, әйдә. Нәрсә булган? Нәрсә булган? Тизлекне куып килеп бәрелгәннәр, икесенең дә хәле авыр. Гел карап торыгыз. Нәрсә булды? Нигә болай карап торасыз миңа? Нәсимә кызым, улың юл һәлакәтенә юлыккан, яраланган. Ләкин кайгырырлык берни дә юк. Без тиешен эшләдек. Нәсимә! Нәсимә! Тиз генә тынычландыра торган дару бирегез. Нәсимә! Кәрәм. Кәрәм кайда? Хәле ничек? Операция уңышлы үтте, Аллага шөкер. Хәзер реанимациядә. Хәле начар димәс идем. Савыгачак ул, иншалла. Операция бик уңышлы үтте, кызым. Ләкин көтелмәгән бер хәл булды. Хаман комада. Барыбер котылачак, Алла бирса. Син иманы ныклы кеше. Дога кыл, кызым. Ул әле яшь, көчле. Җиңел генә үткәрергә тиеш. Син безнең иң көчле, иң ныклы хезмәткәребез. Болай эшләү сиңа бер дә килешми. Тынычланыгыз, Айгөл ханым. Ярар булды. Болай да керергә ярамый иде сезгә. Тынычланыгыз. Зинһар ташлый күрмә мине, Кәрәм. Син минем таянычым, балам. Алла хакына ташлап китмә. Илаһым, аны миннән тартып алма, зинһар. Ялварып сорыйм, Раббым. Кодрәте чиксез, мәрхәмәтле Раббым, сиңа сыенам. Раббым, сиңа сыенам. Мине гафу ит, Раббым. Син кәримсең, Раббым. Сиңа тугры бәндә була алмадым. Шулай да син рәхмәтеңнән ташлама. Мине кәрәмсез калдырма. Күтәрелгән кулларымны буш итмә, Раббым. Мине кәрәмсез калдырма. Баламны миннән аерма, Раббым. Туйганчы яратмыйча аны миннән алма, Раббым. Илаһым, мине бер үземне калдырма. Нәсимә. Мурат. Синме бу? Ничек соң бу болай? Мин бу Нәсимә. Синең белән улыбыз янында булырга теләдем. Теге сүзләрнең барысы да ялган, Нәсимә. Мин бары тик сине яраттым. Сине теге фото төшерелгән көнгә алып барам. Әйдә. Сиңа теге Җәмил мәсьәләсе турында сөйләгән идемме? Менә кара, мин аңа чекны бирдем, бер атна гына вакыт үткән. Әле көне килеп җитмәгән. Син тот хуҗагай. Чынлапмы? Нишләргә белмим хәзер. Ярамый да инде. Дөрес әйтәсең. Сиңа гыйшык тотмыйм дисәгез, билләһи үпкәләячәкмен. Мин эш турында гына сөйләшербез дип уйлый идем, Шәрәф. Эш турында сөйләштек бит инде, Морат. Әмма син теге участокны сатмыйм, сатмыйм дип һаман үҗәтләнәсең. Сата алмыйм. Мин ул җирне хатыным исеменә яздырдым. Баламның киләчәге өчен тотам. Мин үлсәм дә берничек тә сатасы булма дип кисәттем әнкәсе. Мин бу авыр хәлдән котылачакмын, Шәрәф. Моны бер дә исеңнән чыгарма син, Шәрәф. Сиңа булган бурычымны түләячәкмен. Вәгъдә иман ул, Шәрәф. Без күптәнге хезмәттәшләр. Хәлемә керсәң нәрсә булыр? Нишлисең син, ә? Нәрсә булган ди? Бу кичәнең истәлегенә шатлыклы бер карточка булсын дип кенә уйлаган идем. Нәрсәсе бар моның? Аннары мин җиңел генә бирешүчеләрдән түгел. Ошатам мин сине, Мурат. Хисләремне яшереп тормыйм. Җитәр инде. Синнән көтмәгән идем, Шәрәф. Синнән бер мизгел шикләнгәнем өчен кичер мине, Мурат. Мин көткәннән дә көчлерәк булып чыктың син. Ләкин улыбыз бу хәлне бик авыр кичерә. Хәзер Өзгәләнмә. Барысын да беләм. Кәрәм өчен син кайгырма. Улыбыз савыгачак. Һәм моннан соң синең сүзеңне һәрвакыт тыңлаячак. Бу чәчәкләрне сиңа алып Bunları sana getirdim. Монда иде. Чыннан да монда иде. Эй, Раббым, шөкерләр булсын сиңа. Улым, Кәрәмем. Апа, сөенчегә ни бирәсең? Кәрәм комадан чыкты. Чынлапмы? Әйе, апа, Аллага шөкер, сине күрергә тели. Әйдә киттек. Әтием төшкә керде, әни. Айгөл апа әтиемә яла яккан. Әти мине теге фото төшерелгән көнгә алып барды. Барысын да күрсәтте. Һәм әниеңне борчысаң, мине дә кыерсыткан булырсың, диде. Һәр туган көненә әниеңә минем исемнән ак гөл чәчәкләр ал, диде. Эй, Раббым. Синең кодрәтең никадәр киң. Bak. Айгөл, Suzan. кардәшем, тынычлан. Sakin ol. Тынычлан, кардәшем, тынычлан. Sakin ol. Sakin ol. Тынычлан, Sakin ol, тынычлан, сеңлем. Тынычлан. Sakin ol. Әйдә тиз. Lütfen bana izin ver. Зинһар рөхсәт итегез. Тынычланыгыз. Sakin ol. Әкрен. Тынычлан. Sakin ol. Тынычлан. Sakin ol. Тәкъдиргә каршы килергә ярамый. Гыйсьянчы булма. Мин синең Ben яныңда. yanındayım. Бу авыр көннәрне бергә-бергә үткәрәчәкбез. Хөрмәтле тамашачылар, моңарчы үзенә күтәрелгән кайсы кулларны Ходай Тәгалә буш иткән соң? Иң мөһиме, без чын йөрәктән аңа мөрәҗәгать итик. Онытмыйк, фәрештәләр кулдан кулга йөрткән, иң тиз җавап кайтарыла торган дога чарасыз калган кешенең шушы хәле белән кылган догасыдыр.